Ялгышкан чаклар була шул, адашкан чаклар була. Идеаль кеше була алмый, җитешсез яклар була. Елаган чаклардан соң елмайган чагың була. Тормыш мәшәкатьләренең иресе вакы була. Үтенгән чакларга кайчак, үкенгән чаклар була. Киемдә дә кайчагында юылмас таклар була. Сынаулар килә тора ул, билгеле тагын була. Нишләтәсең, тырышсаң да, ялгышкан чагың була. Фәрештә түгел беркемдә җитешсез ягың була.